Исәнмесез, дуслар, бүген без сезгә тапшыру турында тапшыру тәкъдим итәбез. Яңа ғасыр телеканалында әлі март айында гына старт алган Мин проекты грандиоз масштаблар белән алга бара. Бу татар телевидениесында реалити-шоу форматындагы беренче тапшыру. Тапшыруның авторы һәм алып баручысы Татарстанның атказанган артисты, иң рейтинглы алып баручыларның берсе, кабатланмас Гөлназ Сәфәрова. Гөлназ һәм ул җыйганчын профессиональ команда инде 50гә якын хатын-кыз һәм ир-атларны тышкы һәм ички яктан үзгәртеп, аларның тормышларына якты төсләр өстәп җибәрә алды. Мин дип үз кешенә барынлыклап ышанган тышкы кыяфәтеннән канәгать кеше генә әйтә ала. Безнең төп максатыбыз хатын-кызның чын минен чыгару. Тапшыру да бит мин дип атала. Мин ул шундый көчле яңгырый торган һәм каты яңгырый торган, әллә каян кычкырып тора торган сүз. Мин. Я, рус телендә дә ул бик көчле яңгырамый, I, инглишчәдә көчле яңгырамый. Әмма татарча ул бөтенләй икенче яңгыраш ала. Мин. Тапшыру максималь рәвештә дөреслеккә корылган. Көн дәвамында салонның бөтен көзгеләре капланган. Геройлар үзләрен күрми. Ахырдан үзләрен яңа имиджда күрү күбесе өчен шок була. Геройлар үзгәртелеп көзгене ашыр мизгелләр килеп җиткәч, кемдер күзен йома, каушый башлый, дулкынлана. Тизрәк үзләрен күрсәтүләрен сорый. Нәтиҗә шаккаттыра. Чәч төсе, макияж, яңа прическа. Мин тапшыруына килгән геройлар яшәрә, матурлана. Чын профессионаллар үз эшләрен 100% яхшы итеп башкара. Менә яңа Наилә. Тамашачылар күбесе миннән сорыйлар. Бу кыз шоңкар яшь, аның тәҗрибәсе бар микән соң? Ул менә ничек ясар микән чәчне дип. Һәм инде әйтеп китәсем килә. Минем тәҗрибәм әс түгел. Мин инде 16 яшьтән бирле чәч кисәм. Мин инде мәктәптә булганда чәч хәвәскә укып чыктым. Иң беренче мин авылдагы бүтән кешеләрнең чәчләрен кистем. Нәкъ бер төрле иттереп. Без монда иҗат итәбез. Һәр эшләгән эшебез чыннан да ул бөек сәнгать. Без теге ниндидер эшсезлек гына чәч тарашлар түгел. Мин үземне чын мәгънәсендә чәч хәвәс һәм үз эшен яраткан, үз эшенә мәхәббәте булган көчле шәхес дип саныйм һәм шушы идеяны алып барам да. Мин Диләрә Талипова. Аңлағасыздар инде, мин бу передачаның визажисты. Үзем инде Ульян ягыннан хәзерге вакытта Казанда яшим. Мин визажистка бик күп еллар укыдым, инде бик күп төрле мастер-класслар үттем. Һәм йолдызлар белән хыялланган идем. Шуннан соң телевидениегә урнашып, берничә ел телевизиядә эшләдем. Концертларда эшләдем, татар эстрададагы йолдызлар белән, артистлар белән. Мин Лениза Черскова, мин стилист. Мин бу өлкәдә күп укыдым һәм югары белем алдым. 2005 елдан стилист булып эшлим. Беренчедән, минемчә, стилист кулын пульста тотарга тиеш трендлар буенча һәм аның опыт зур булырга тиеш. Чөнки кеше төрле һәм төрле фигуралар кешеләрдә була. Бүтән фигура белән эшләп, аны яхшылап күрсәтергә, менә шунда стилистның иң эше дә булырга тиеш. Миннән еш кына сорыйлар, минем исемем дөрестән дә шундыймы дип, псевдониммы бу дип. Дуслар, бу минем чыннан да шундый исемем, Айна. Нигә шулай? Чөнки минем әнием татар, әтием Азәрбайҗан. Хәзерге вакытта табигый матурлык актуаль. Мондый нәтиҗә минем эшем өчен дә бик мөһим. Һәм матурлык артыннан куганда үзеңнең индивидуаль сыйфатларыңны югалтмаска, исәнлегеңә зарар китермәскә кирәк. Кешеләргә матур киемнәр сайларга, аларның эчке халәтләрен үзгәртергә, аларга ниндидер үзләренә ышаныч өстәргә булышучы кеше дип саныйм үземне. Безнең менә тапшыруга килгән безнең героиняларыбыз дип әйтик инде. Алар күп кенә тормыш авырлыкларыннан соң безгә килгәннәр. Алар шуның аркасында үзләрендә ниндидер ышаныч тапмаган очракта алар юллар эзләп килгән кешеләр. Безнең төп максатыбыз аларга менә яңа
яңа сулыш бирү, аларга яңа тормыш бирү. Безнең тапшыруда әле килеп кенә китә торган белгечләр дә бар, ни өчен килеп китә торган, күренеп ала торган белгечләр дип әйтәм, чөнки аларны без аерым героиняларга чакырабыз, аларның ярдәме кирәк вакытта. Ул республикабызда танылган кешеләр, медицина фәннәре кандидатлары, психологлар, Рамиль Гарифуллин, Ренат Данисович Миназов, алар киләләр һәм алар психологик яктан да безнең героиняларыбызга ярдәм итәләр. Бер тапшыруны төшерер өчен 24 сәгать вакыт таләп ителә. Кием сайлау, яңа имидж булдыру, салоннарда чәч буяу, кисү, геройларга маникюр, педикюр, массаж һәм башка релакс процедуралары да ясала. Мин тапшыруы. Көнеңне үзеңә багышлап, икенче кеше булып кайту шансы ул. Бер көн төшерсәк тә, ул шундый тиз үтеп китә, 15 минут кына кебек, чөнки безнең тапшыру төшергәндә шундый бик күп кызыклы моментлар, без шундый аралашабыз, килешәбез, безнең командабыз белән, безнең героиняларыбыз белән, безгә төрле героиналар килә, төрле яшьләрдә, төрле яклардан, төрле проблемалар белән. Тапшыруда катнаша торган геройларның географиясы киң. Без сезгә Себердән хәтле килделәр, Лунгипа шәһәреннән. Безгә Чаллылар килә, Әлмәт якларыннан киләләр. Мәскәүдән хат язучылар бар, име? Башкортстаннан килгән кешеләр бар. Biz һәрбер районнан, һәрбер авылдан, һәрбер әллә кайдан хат язган кешене дә без үзебезнең тапшыруга чакырырга әзер. Монда бернинди кемдер танышы, дусты дигән әйбер юк. Иң истә калган героиняларның берсе ул Ландыш, безнең Мамадыштан килгән иде. Мин анарга гипс маскасы ясаган идем. Бу бик кызыклы процедура булды, чөнки Ландыш бик курккан иде, аның бите гипска катып калачак дип. Аннары без масканы салдырдык та, һәм бу маска шундый венециан маскалары кебек кала, битлекләре кебек. Һәм без ул битлеккә бөтен тапшыруның белгечләре бу битлеккә үзләренең кулларын куйдылар һәм без бу битлекне Ландышка истәлеккә биреп җибәрдек. Бу тапшыруда без бергә эшлибез һәм чәч тараш, визажист һәм стилист бер эшне эшлибез. Шул вакытта гына яхшы нәтиҗә булачак. Һәркем үзенең өлешен кертә, һәркем үзенең плюсын куя. Шуңа күрә безнең яхшы гына тулы образларыбыз килеп чыга. Без бер-беребезгә ярдәм итеп эшлибез. Героинялар ничек киләләр? Алар киң кигәннәр, ләкин алар белмиләр, килешәме бу күлмәк аларга, юкмы. Һәм алар ничектер үзләрен иркен хис итмиләр. Алар ачылып китә алмыйлар. Алар менә куркып кына, уялып кына торалар, чөнки менә бу кием аларга килешми. Һәм алар моны интуитив рәвештә тоялар. Алар иң беренче миңа киләләр дип әйтә алам, чөнки мин аларның менә ничек алар килгән безгә шундый кыяфәтләренә, рәвешләренә карап, аларга дөрес киемне сайларга тиешмен һәм алардан менә бөтен комплексларны тартып чыгарырга, аларга яңа ышаныч бирергә тырыша торган кеше булып торам. Бу очракта безнең команда шундый көчле команда дип әйтә алам, чөнки бездә бик матур итеп бизәндерүче визажистлар, чәч хәвәсләр эшли. Әле кешеләр киенмәгәндә, макияжлар ясалмаганда иң беренче чиратта хатын-кызларны мин үзгәртәм һәм инде чәчләрен кискәннән соң менә кеше бөтенләй үзгәреп китә. Күп очракта кеше яшәреп китә, менә чынлап та. Кемдер үзенә ышанмый, кемдер киенә белми, кемдер бизәнә белми, кемдер үзенә ышана, ләкин аның якыннарына, туганнары канәгать булмый. Шуңа күрә без барысына да ярдәм итәргә тырышабыз. Мин үземчә әйткәндә, аларны бизәндереп кенә җибәрмим, һәм алар кайттылар, бизәнделәр, шуның белән битләрен юдылар да бетте дигән сүз түгел. Минем иң зур максатым ул бизәндергән арада безнең героиняларны өйрәтергә, ничек үзен тәрбияләргә, нинди тональный крем сайларга, аларга туры килә торган төсләр, помадалар, тиннәр, ничек җиңелчә генә көндәлек макияж ясарга өйрәтәм. Менә тапшыруда минем иң яратмаган әйберем, аны бөтен кеше дә белә, ул блондинкаларны буяу.
чәчләрне агарту. Чөнки мин сыйфатлары яхшы, матур булган чәчләрне яратам. Алар ялтырап торсыннар, менә миңа шул кирәк. Шуңа күрә инде чәчләрне агартканда алар бит бузыла. Мин инде бу процедураны яратып бетермим. Шуңа күрә без кайвакытны Гөлназ белән әзрәк әйткәләшеп тә алабыз. Мин юк, бу ямым дип әйтәм. Бу вакытта инде матур чәч төсе булганда, ул чынлап героиналарга килешкәндә, без аны үз чәч төсен калдырырга тырышабыз. Ничектер чәч кисеше белән генә ситуацияны үзгәртәбез. Тире ул зур орган. Анарга ул башка организмның системалары белән тыгыз бәйле. Шуңа күрә бик гади күренә торган бер процедурада ике төрле кешедә ике төрлечә эшләргә мөмкин. Чөнки безнең организмнар һәрбер кешенең индивидуаль. Шуңа күрә бу процедураларны теләсә кем эшли алмый. Бары тик югары белемле кешеләр генә үз эшләренең осталары гына эшли ала. Шулай ук миннән клиентларым бик еш сорый инде, бу тапшыруда катнашкан өчен сезгә мөгаен миллионлап акча түлиләрдер дип бик нык кызыксыналар. Ләкин безгә бунда акча түләмиләр, без чын күңелдән катнашабыз. Шәхсән минем үзем өчен теге акча ул кызыклы нәрсә түгел, ул тормышта кирәк инде әлбәттә. Ләкин мин бу тапшыруда үземне иҗат кешесе буларак тәкъдим итәм әлеге тапшыруда. Шуңа күрә борчылмагыз, теге кайгырмагыз, булар күп акча алалар дип, байыйлар дип борчылмагыз. Без һәрберебездә үз эшебезне теге уста башкарабыз, тырышабыз. Шунысын ассызыклап киттик. Яңа гасыр телеканалында, гомумән татар телевидениесендә мин тапшыруы шушы реалити шоу форматында бара торган бердән-бер тапшыру. Һәм без моның белән горурланабыз. Яңа гасыр телеканалы чынлап та экспериментларга әзер. Һәм без эксперименталь рәвештә бу тапшыруны җибәргән идек. Ул киң таралыш алды. Хатын-кызлар тарафыннан, ир-атлар тарафыннан да бик яратылып кабул ителде. Һәм безнең тапшыруга иң еш бирелә торган сорауларның берсе, миннән гел сорыйлар бу сорауга җавапны, тапшыруда катнашу түләүлеме дип. Хөрмәтле хатын-кызлар, сезгә мөрәҗәгать итәм. Ир-атлар, сезгә мөрәҗәгать итәм. Безнең тапшыруда катнашу тулысынча бушлай. Бу Яңа гасыр телеканалының социаль телевизион проекты. Ягъни бер тиен акчагыз да китмәячәк. Шулай да әлбәттә инде бу тапшыруда безнең кимчелекләр дә бар. Ләкин бу тапшыруның иң зур плюсы ул татар телендә чыга. Минем яраткан телемдә, минем горурлыгым булган телемдә чыга. Безнең әлбәттә менә кызларыбыз арасында да татар телен начар белүчеләр бар, ләкин алар тырыша. Теге миңа да язалар, нигә менә бу кызыгыз начар сөйләшә, бик начар сөйләшә, нигә аны әзрәк төзәтмисез диләр. Ләкин алар тел белгечләре түгел, алар тырыша, өйрәнәләр. Һәр тапшыру саен безнең без менә сизәбез, аларның теле камилләшә бара. Мин кайбер кешеләрдән шундый комментарийлар ишетәм. Мин татарча начар сөйләшәм дип. Ләкин мин үз өстендә бик каты эшлим. Мин онытсагыз Ульян ягыннан, мин Мишәр кызы. Мин мәктәптә дә, институтта да гел урысча гына укыдым. Татарча Мишәр телендә сөйләштем. Шуңа күрә минем телем бераз аксый, ләкин мин үз өстендә эшлим. Төрле театрларга йөрим, китаплар укырга тырышам һәм телем әйбәтрәк булыр дип өметләнәм. Безнең тапшыруда камералар артында бик күп кызыклы моментлар кала инде. Аларны искә төшерә бик көлке ситуациялар безнең туа инде. Сәлам, Айна. Сәлам. Ничек хәле? Әйбәт, Менә мин сиңа үзегезнең дигән җавап бирмим дип сорадым. Син үзегезнең дим сорама. Ярар, сора. Сәлам, Айна. Айрат, чәчәкләр тоткансың минем инде. Чәчәкләр алып килдек. Бу без тапшыруыннан. Бу без тапшыру. Без сезгә ышанам. Ничек итеп күрәсез үзегезнең үзгәрешегезне? Бармы? Ой.
Инже, мен сізге... Уф, Гүлназ, хош. Извините, пожалуйста. Сәлем, Айнур. Тапшыруда иң аптырашка калдырган әйбер ул кайбер героиняларыбызның үз-үзләрен бөтенләй яратмау. Чөнки алар битләрен сабын белән юалар да, гомумән помада сөрткәннәре юк. Мин бик аптырадым, чөнки кибетләр тулы төрле кремнар, ләкин алар аның белән кулланмыйлар. Безнең шундый бер героинябыз бар иде, аның исеме Чулпан. Ул беркайчан да инъекцион процедуралар ясаганы булмаган иде безнең тапшыруга кадәр. Һәм безнең тапшыруда без аларга беренче тапкыр инъекциялар ясадык битенә. Ул бик нык курккан иде. Бар безнең шундый традиция. Килә, киендерәбез, йөз кыяфәтенә үзгәреш кертәбез, чәчен үзгәртәбез һәм тапшыру ахырында ул инде яңача әйтеп камерага карап мин дип әйтергә тиеш. Һәм ничектер без бу моментны онытып җибәрдек, Чулпанга чәчәкләр тоттырдык, күлмәген киерттек, ире килде, алар кочаклаштылар, нитәм, рәхмәт, тапшыру шуның белән тәмам дип мин саубулашып ятам. Чулпан алды да миңа төртте бу героиня. Нәрсә, мин дип әйтмәячәкмен мәллә мин ди. Минем әйтәсем килә, мин үз-үземә ышандым ди. Мин. Молодец. Беләсезме, ничә сәгать эчендә, аралашу дәверендә ул безгә тотлыгып сөйләшә торган кыз килде. Һәм менә аның безгә ияләшеп, безнең белән аралашканнан соң, менә шушы процедуралар, шу процессларны үзгәреш этапларын үткәннән соң, ул хәтта тынычланып тутлыкмый башлады. Аңлыйсызмы? Әзрәк тутлыга башлады. Килгәндә бик борчыладыр. Һәм ул камерага карап, елмаеп, үз-үзенә ышанып мин диде. Күп героиналар белән без шунда туганлашып бетәбез бу тапшыруда. Тапшыру барышында без үзебезнең героиняларыбыз белән, геройларыбыз белән бик нык аралашабыз. Аларның тышкы кыяфәтләрен генә түгел, инде менә эчке кыяфәтләрендә нык үзгәртәбез, үзгәрешләр кертәбез. Һәм инде мин аларның күбесенә бик рәхмәтле, чөнки алар шуңкадәр күп яхшы шундый җылы эмоциялар безгә калдыралар. Макияждан соң безнең героиняларыбызның күзләрендә, битләрендә бәхет хисе күрсә, мин шундый шатланам. Минем ләкин сикерәсе дә килә шатлыктан. Башта алар паникада, белмиләр ничек алар күренәләр яңа прическа белән, яңа төс чәче белән һәм яңа кием кияргә куркалар. Чөнки уйлыйлар аларга килешмәс дип. Аш, Айди. Минемчә, күзләр слишком темный. Минем фикерем. Темный, бу сиңа караңгы кебек тоеламы? Син белән бизәнмисең, име? Юк, бизәнәм, но Бу әйтеп бизәнгәнең юк. Чәчне әйтсен безгә. чәч әле мин күнегеп бетмәдем. Соңыннан алар шатлык кичерәләр һәм аларның күзләре шундый мәхәббәт белән яна, үзләрен ярата башлыйлар. Башта миңа бик ошап җиткермәде, дөресен әйткәндә. Инде бөтен образында күргәч, анарсын үзеңә ничектер ияләшкәч, миңа барысы да бик тә ошады. Һәм бөтенләй ничектер мин үземә икенче итеп карадым. Менә миңа әлеге тапшыруда иң истә калган героиняларыбыздан, менә Наилә апаны әйтер идем, ул Себердән арлык килде, Лангипастан, шуның кадәрле нурлы, шуның кадәрле менә итәгатьле, шуның кадәрле культуралы, әдәпле, зәвыклы кеше. Ул безгә килгәндә әлбәттә инде кара чәчле иде, аның йөзен басып тора иде, ул ничектер башына чыннан да теге кастрюль кигән кебек иде. Үпкәләмәгез мине әйткәндә, име? Башыгызга теге кастрюль кигән шикелле, име? Чыннан да. Чагыштыру мощный булды. Әйе. Без аны үзгәртүне мин чын дәрәҗәсендә яхшы, югары булды дип атар идем. Илназ, минем белән 4 сәгатьләр буе чәчемне ясадың, зур көч куйдың. Бик соры. Чолкымны тәки алды. Кулларың алтын, сине блондинка ясыйм дигәч бик курыккан идем. Шаяртып, мине гел куркытып чәчемне ясады. Кулларың алтын сиңа. Синең алда баш игән. Беренче тапкыр ирләр миңа прическа ясады. Минем күңелемдә шундый бер җылы образ булып истә калды. Хәзергә кадәр без аның белән аралашабыз. Ул миңа рәхмәтләр әйтеп яза. Илназ, миндә чыннан
елда кастроль киеп йөргән булганмын икән сезгә килмәсәм мин мондый үзгәрешләргә лаек булмас идем, үзем җөрьәт итмәгән булыр идем Андый кешеләр энергия бирәләр. Мин аны шуңа күрә ничектер истә калдырдым. Анда 60 яшьлек олы кеше энергиясе түгел, анда ниндидер яшь кызлар энергетикасы бар иде. Бүтән геройларга караганда миңа иратлар белән күбрәк эшләргә ошый. Шуңа күрә ирләрне чакырам. Иратлар безгә яңа имидж артыннан килергә онытмагыз. Булды безнең тапшыруда 67 яшьлек Минзифа апада. Ул шундый күләш йөзле, шундый барысында булдыра торган хатын-кыз булып истә калды. Ул безнең тапшыруга онытылам дип килде. Минем алга таба яшисем килә дип килде. Һәм без аны да минемчә бик яхшы гына әйтеп үзгәртеп кайтарып җибәрдек. Хәзер исемә төшенәм, тагын безнең бар иде 70 яшьлек Рәхимә апа, ул Түбән Камада яши, хәзер тумышы белән чирмешәннән иде, шундый җырлый торган мировой апа, име? Эксперименталь рәвештә тапшыруга ирадларын да чакырып карадык һәм беләсезме, барысы да бик яхшы узды. Хәзер карагыз программаны мин. Иратлар, сезгә мөрәҗәгать итәсем килә, безнең тапшыруга килергә курыкмагыз. Иратлар да үз-үзләре артыннан карап, хатын-кызлар кызыгырлык булып, әллә каян күренерлек итеп йөрергә тиешләр. Иратка нәрсә кисә дә матур, ират маймылдан әз генә матур булса, шул яхшылык дигән сүз белән һич ничек килешеп булмый. Бу 21-нче гасыр. Без иратларны хатын-кызлар салонына алып бармыйбыз. Без махсус иратлар территориясендә эшлибез, махсус иратлар салонына алып барабыз. Монда иратларны бизәндерү дигән әйбер юк, име? Монда аларга тулысынча релакс процедура үткәрәләр. Агарган чәчләренә төс кертеп җибәрергә мөмкиннәр, ләкин анысы да пигмент рәвешендә генә, ул теге хатын-кызларның чәч буявы түгел. Без ниндидер яңа технологияләр күрсәтәбез. Чынлап та бу бәлкем иратларга яңа дөнья ачу кебегрәк тә булыр. Булды шундый бер очрак, хәтерләсәгез, узган тапшыруларның берсендә бер иратның Илнариданың исеме, хатыны Рушания язган иде хатны. Иремне алып килергә телим дип, һәм ул ирен безнең тапшыруга алдалап кына алып килгән. Менә хәзер барабыз да салонда чәчемне кисәбез дип. Килеп кергәч, ул мине күрде дә аптырап калды. Привет! Мин менә Илнар синең күршегә килеп чыгады. Әсәсе аптырап калды. Ул башта хатыннан ничектер бераз үпкә белдергән, ә соңыннан аның үзенә дә ошап китте. Шуңа күрә иратлар, хатын-кызлар безнең тапшыруга рәхим итегез. Үзегезнең тарихыгызны сөйләргә, үзегез турында сөйләргә, ниндидер проблемаларыгызны ачырга курыкмагыз. Безнең дә гүзәл затларыбыз, ирләребез, алар матурлыкка, гүзәллеккә, сыйфатлылыкка, зәвыклылыкка лайыклы кешеләр. Шуңа күрә без шәһәрдә яшибезме, авылда яшибезме, без үзебезнең дәрәҗәбезне белергә тиешбез. Һәм без инде 20-нче гасырда яшәгәч, матур күренү өчен, зәвыклы күренү өчен, шул ук чиста күренү өчен, пөхтә күренү өчен бөтен мөмкинлекләр дә бар. Шуңа күрә курыкмагыз, безнең татар кешеләре чибәр, зәвыклы, күркәм булырга тиеш, заманадан артта калырга тиеш түгел. Бар тик үз көченә, үз-үзенә нык ышанган кеше генә тутырып, мин дип бастырып әйтә ала. Безнең тапшыруның, безнең команданың максаты һәрбер хатын-кызда шушы минне уяту. Нәрсә генә дисәгез дә, барыбер тышкы кыяфәттән, киемнән бик күп әйбер тора. Имидж менә шушы пунктлардан җыела да дип әйтә алабыз без. Әгәр дә кеше матур дип киенгән икән, һәм ул үзенең матур киенгәнлеген аңлый икән, ул чынлап аның башы югары күтәрелә башлый. Ул үзендә ниндидер эштән аңлатып бирә алмаслык көч сизә. Тапшыруда ничә яшьтән алып катнаша башларга мөмкин соң?
18 плюс дип әйтәм мин һәрвакыт. 18 ни өчен? Чөнки 18 яши тулган кеше үзе өчен үзе җаваплы, һәм инде ул әти, әнисеннән тыш үзе генә хәл итеп, үзе безнең тапшыруга килә ала дигән сүз. Бар 15-16 яшьлек кызлар да хат язалар. Мин тышкы кыяфәтем белән килеш, минем үзгәрәсем килә. Юк, кызлар. Кызганыч, без сезне кабул итә алмыйбыз. 18 тулган икән безгә килегез. Ниндидер максималь яшь чикләве юк. Яңа гасыр телеканалы Гөлназ Сәфәрова һәм шын профессионаллар командасы сезне тапшыруга чакырып көтеп кала. Үзегез турында тулы итеп хатларыгызны түбәндәге адреска юллагыз. Һәркем матур һәм бәхетле булырга хокуклы. Үзгәрешләрдән курыкмагыз.